Ассаламу алейкум. Әлхамдулилля, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Рамазан айларыбыз дәвам итә. Рамазан айы, ул да булса, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә торган айларыбыз. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям безне шатландырып, шундый хәбәр җиткерә. Рамазан айы, ул да булса, минем өммәтемнең айы дип әйтә. Ягъни бу вакытта мөэмин мөселманнар өчен бехисап мөмкинлекләр, бехисап Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте иңгә тергән вакыт. Шушы айда Аллаһ Тәгаләнең кәламе шәрифе, Коръәни Кәрим ингән вакыт. Шушы вакытта гамәл гыйбатләребезне арттырып, Раббыбызга якынлаша торган вакыт. Шул ук вакытта Рамазан айында, Рамазан айына махсус булган бер гамәл гыйбадат, бер намаз, ул да булса тәравих намазлары тергезелә торган вакыт. Тәравих намазлары мәсьәләсенә килгәндә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә ияреп, аның тугры халифаларының сөннәтләренә ияреп, без бу гамәл гыйбадатны мәчетләрдә үтәргә тырышабыз. Ясту намазларына җыелышып, ясту намазларына кушып, 20 рәкъгать тәравих намазларын укып, шушы айларны нурландырабыз. Әле алай гына да түгел, шушы тәравих намазларының араларында 4 рәкъгатләп булсын, 2 рәкъгатләп булсын, шуларның араларын буш кына утырмыйча зикр тәсбихләр әйтәбез. Матур, күркәм булган сүзләрне кабатлыйбыз, көйлибез. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгаләгә шундый рәвештә хәмдесенә әйтәбез. Бик күркәм, бик матур гамәлләр. Ләкин шуларны кылган вакытыбызда, мәчеткә килгән вакытларыбызда, без әлбәттә мәчет тәртипләрен онытмаска тиеш. Мәчеттәге әдәпне саклап, үзебезнең гамәлләребезне тагын да күркәмрәк, тагын да матуррак рәвештә башкарга тиешбез. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә каршына шушы гамәлләребез хәерле рәвештә ирешсен өчен. Фәрештәләр безнең гамәл гыйбадатларыбызны күреп сокланып, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгаләгә шулар турында җиткерсен өчен, әлбәттә әдәпне дә сакларга тиешбез. Мәчеттәге әдәпләр нинди соң дигәндә, алар бик гади. Әлбәттә, мәчетләребезгә килгән вакытыбызда тәһарәтле килеш, чиста, пак килеш килергә тиешле булырбыз. Шул ук вакытта мәчеткә килгән вакытыбызда чиста пөхтә кием, матур кием, гәүрәтне каплаган кием булырга тиеш. Мәчет эченә кергән вакытларыбызда дуаларыбызны кылып, мәчеткә кергән вакытларыбызда инде вагаз яисә хутбә сөйләнмәгән вакытларда нәфил намазларны да укып куеп, шундый рәвештә әдәбебезне булдырабыз. Мәчеттә дөньяви сүзләр сөйләшмичә, телефон булсын, кешеләр белән аралашуны туктатып торып, гамәл гыйбадаткә багышлавыбыз. Шушы вакытыбызны гамәл гыйбадат белән байытып җибәрүебез бездән таләп ителә. Һәм, әлбәттә, мәчетнең һәрбер мәчетнең үзенең тәртипләре дә булыр. Ягъни, үзенең билгеләнгән имамы, үзенең билгеләнгән мөәзине, үзенең билгеләнгән тәртипне саклаучылары. Аларның сүзләренә игътибар итеп, шушы вакытларны үткәрергә кирәк булыр. Ниндидер сорауларыбыз булса, аларга мөрәҗәгать итәргә кирәк булыр. Һәм шуның белән үзебезнең гамәл гыйбадатыбызны, үзебезнең Рамазан аеның мизгелләрен нурландырып, матурлатып җибәрербез. Бер кешегә дә зыян китермичә, бер кешегә дә ниндидер уңайсызлык китермичә, шушы вакытларны үткәрик. Бу вакытларны матур, күркәм әдәп белән, әхлак белән байытыйк. Чөнки Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә безгә бу мәсьәләне аңлата. Мин бу дөньяга фақат әхлакларны, әдәпне төзәтер өчен килдем дип әйтә. Ә инде иң югары, иң күркәм әдәп ул да булса Расул Әкрәм Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның әдәбе. Ул мәсьәләне Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә Коръәни Кәрим белән аңлата. Шушы вакытларны, Рамазан айларындагы тәравих вакытларын, ифтар вакытларын әдәп белән, матур, күркәм рәвештә үткәреп, мөэмин мөселман кардәшләребезгә бер хәерле үрнәк булып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешик. Рамазан айларыбыз мүбәрәк булсын, гамәл гыйбадатларыбыз кабул булсын.